Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламен без Новоспасское эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шаряев Михран Мирзажан улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән шын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Мөршидә ханым, баласы Эдуард, килене Әлфия, оныклары Эмиль, Арина, Алина, Эвелина һәм Эдгар кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Адам баласы бу тормышта төрле яклап куелган баскычларга, үрмәләргә тырышып, нидер эшли, кайдадыр ашыга. Мин дә үз гомеремдә төрле адымнар ясап, иң гүзәл тормыш мәлемдә кадерле тормыш иптәшемне очраттым. Әйтергә кирәк, Михраным минем җанымны дәвалар өчен, әрнегән йөрәгемне сусаудан бастырыр өчен бирелгән иң якын кешем булды. Бүген үз биеклегемнән карап, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә рәхмәтләремне укыйм. Әле ярый аны үз юлымда очратканмын да, гомерлеккә ярый икәнмен. Эдгар улыбызны шын кеше итеп тәрбияләп үстерешергә, алда тормышыбыз чәчкәләре, оныкларыбызны бик яратып, якын күреп, матур картлык кичерер өчен бирелгән кешем ул минем. Әнием авырап куйгач, картайган көнендә дә киявен шул кадәр яратып үз итеп яшәде бездә ул. Улыннан да якынрак күрде аны. Сүзләре дә туры килде. Гомердә Михраным әрләшә белмәде. Бүген кадерле кешебезне, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтием, газиз бабакаебызны матур туган көне белән ихластан котлыйбыз. Алда да парлы гомер кичереп, еш кына туган якларына кунак булып кайтып, тормышның һәр мизгеленнән дә ям һәм дәм табып яшәргә язсын иде әле дип телибез. Без сине бик яратабыз. Аяк-кулың сызлаусыз булсын, иманың тулы, акылың аек булсын, матур картлыгың бала оныклар бәхетенә чорналган булсын. Менә дигән ир дә син, иң бәхетле әти дә. Оныкларың бабакай дип башка сүзләр әйтми дә. Бүген бар өй эшебез белән котлыйбыз бәйрәм көнне. Насыйп итсен яшәүләре белмичә кара төнне. Сандугачлар матур таңда котлап сайрасын иде. Бәхетле һәм шатлыклы бул яратканыбыз безнең. Фәрештәләр саклап йөртсен һәр бер көндә кадерлем. Котлы булсын бәйрәмнәрең, теләк алсын бәгырем. Хөрмәтле Мигран Мирзажанович, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yattı quyosh kebek, sen bit ming'a birden bir günne. Ting bularlar neler birimiken, bula gitip tuğan gününde. Bir bizge bulak bulayğanı, bulak bulayıp ömür yolunda. Belki bu diklimik güzel bulmaz idi yolumyan. Bir bizge bulak bulayğanı, bulak bulayıp ömür yolunda. Sen bulmasan belki bu diklimik güzel bulmaz idi yolumyan. Bulak izlesem de tabalmandır sina dinginmin. Sen de kızın bulak şekillisin, bize gitsin her bir günümünün. Bir bizge bulak bulayğanı, bulak bulayıp ömür yolunda. Belki bu diklimik güzel bulmaz idi bulunuyor.
bana. Min bulmasam belki bu dünyada nidir jitmez idi sinada. Bir-birimizge bulak bulaygali, bulak bulayıp ömür yolunda. Biz bulmasak belki bu iklimi güzel bulmaz idi bu dünya. Bir-birimizge bulak bulaygali, bulak bulayıp ömür yolunda. Biz bulmasak belki bu iklimi güzel bulmaz idi bu dünya. Biz bulmasak belki bu iklimi güzel bulmaz idi bu dünya. Güzel bulmaz idi bu dünya. Biz bulmasak belki bu iklimi güzel bulmaz idi bu dünya.